Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе 24 октябрь көнне үзенең олы 70 яшьлек юбилей тантанасын билгеләп үткән хөрмәтле милләттәшебез Тәнзилә Юсуп кызы Хайровага юллана. Олы гомер бәйрәме белән ихластан аны оныгы Илшат, тормыш иптәше Юлия, оныкчасы Даниял, кода-кодагысы Равил, Руфия, балалары Арзалия, Равил кытлап, чын күңелдән җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең өчен бик кадерле булган хөрмәтле әбиебез, сөекле кодагыебыз, сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән котлыйбыз. Якты йөзле, киң күңелле, игелекле булуың белән син барыбызны да үзеңә тартып торасың. Тырыш һәм тәвәккәл, сабыр, батыр йөрәкле син әбекәй. Тормышның матур якларын гына күрергә тырышып, бер кайчан да зарлануны, уфтануны белмичә, сагыш моңга бирешмичә, яшәүне яратып, тирә-юньдәгеләрне хөрмәт итеп яши беләсең. Син безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Шундый гади, эшкерсез, ачык күңелле булып кал. Алдагы көннәрдә дә тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның янәшәсендә бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кадерле кодагыебыз безнең, күркәм юбилеең котлы булсын. Синең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә кояш җылысы, туганнарыңа шәфкатьлек, ярдәмчеллек хисләре урын алган. Без синең уңган, һәр кешегә ярдәмең кызганмый, барышны җиренә җиткереп эшли белүеңә сокланып яшибез. Якын туганнарыңның игелекләрен күреп, Аллаһ Тәгалә алдагы көннәрдә дә озын гомерләр, бар эшләреңдә дә уңышлар белән яшәргә насыйп итсен. Һәр вакытта да шундый игелекле күңелле, сабыр йөрәкле, матур кеше булып кал. Иң мөһиме сиңа гаилә иминлеге, җан тынычлыгы телибез. Тормыш иптәшең, балаларыңа нык терәк булып, аларны сөендереп, безне куандырып, мәңге яша. Әби сүзе, иң изге сүз, иң кадерле, иң гүзәл, иң газиз кеше дөньяда, ягымлы, назлы күзләр. Куркынычлар да янамый әби янда булганда. Бары әби сузар кулын син ялгыш абынганда. Иң тәмлесен, иң татлысын ул бирер бүлеп сиңа. Баласы туп булса гына куанып торыр шуңа. Фәрештәдәй саклап йөрер, гомер биргән ул әни. Үсеп буйга җиткәч бала, ул аңа һаман нәни. Хезмәтләрең өчен һәр вакытта алдынгы урынны яуладың. Гаилә бәхете өчен армый-талмый эшләдең син, артта калмадың. Без бурычлы сиңа гомер буе, кулдан килгәннәрен эшләрбез. Син булганда әле без балалар, синнән алып яшик, көчләрбез. Туган көнең котлы булсын әбекәй, бүләк итеп бирәм җылымны. Кояш гомере телибез без сиңа, кабул итеп ал син җырымны. Хөрмәтле Тәнзилә Юсуповна, барлык изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Әбейім әкиет сөйледі, әбейім ишекті көйледі, сөзлерінің ең назлы матурын, әллүкки күйіне көйледі, сөзлерінің ең назлы матурын, әллүкки күйіне көйледі. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктей болмасын аналар. Әбейегіз сөзін тыңласаңыз, бәхетлі боларсыз балалар. Әбейім әкиет сөйледі, әбейім бәхетлер көйледі. Dünyada бар кешедә яхшы, яманнар бар балам димәде. Dünyada бар кешедә яхшы, яманнар бар балам димәде. Сапсықтай булмагыз балалар, кәкүктәй булмасын аналар. Әбейегез сөзін тыңласаң,
боларсыз балалар. Әдейін бишекте тирбетті, әдейін дұғалар үйретті, әдейін нейске алырсың дейін, әллүкінің күйін үйретті, әдейін нейске алырсың дейін, әллүкінің күйін үйретті. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктей болмасын аналар. Әдейі сөзін тыңласаңыз, бақытлы боларсыз балалар. Сапсықтай болмағыз балалар, кәкөктей болмасын аналар. Әдейі бақытлы боларсыз балалар. Әлейгі сөзін тыңласаңыз, бақытлы боларсыз балалар.